56 хәдис Ан Әби Сәгыйд әл-Худри. Ан Әби Сәгыйд әл-Худри кала канат бану Салимата фи нахиятил Мәдинәти. Абу Сәгыйд әл-Худри хәбәр итә, Бану Салима кавмы Мәдинәнең кырыенда яши торган була. Мәдинәнең Мәдинә шәһәренең кырыенда яши торган була. Ягъни пәйгамбәребезнең мәчете бит Мәдинәнең уртасында була. Алар, димәк, пәйгамбәребезнең мәчетеннән ерак яши торган була. Бүгенге көндә без инде башка хәдистә әйттек, бу Кыйбләтәйн менә Мәдинәдә Кыйбләтәйн мәчете бармы? Шушы урында алар яши торган булалар. Фәараду нуклата иля курбил мәсҗид. Һәм инде алар мәчеткә якынрак күчеп китергә җыеналар. Мәчеткә якынрак җиргә күчеп китергә җыеналар. Фәнәзәләт хазихил ая. Һәм шул вакыт менә бу аят төшә. Инна нахну нухьил мәүтә. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, чынлыкта без үлеләрне терелтәбез. Чынлыкта без үлеләрне терелтәбез вә нактубу ма каддаму ва асарахум. Һәм шулай ук кешеләр, ягъни сез кылган гамәлләрне, ягъни алар кылган гамәлләрне язабыз. Я инде гамәлләрне кылган гамәлләрне нагам язабыз ва асарахум һәм шулай ук аларның эзләрен, аларның үзләреннән соң калган калдырган эзләрен язабыз. Факаля Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям шунда Аллаһның илчесе әйтә: Инна асаракум туктаб. Чынлыкта сезнең эзләрегез язылып бара. Нинди эзләр турында сүз бара монда? Бану Салима Ягъни шушы ерактан пәйгамбәребезнең мәчетенә җәяү киләләр бит. Аларның һәрбер эзләре, һәрбер адымнары өчен әҗер савап язылып бара ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кал фәләм э, янтакилу. Һәм инде шушыннан соң бу кавым күчеп китми, шунда э, торган урыннарында торып калалар. Торган урыннарында торып калалар. Шуңа күрә Мәчеткә җәяү баруның әҗер савабы бик зур. Мәчеткә җәяү э, баруның әҗер савабы бик зур. Нинди әҗер саваплар без моны алдык? Кем искә төшерә? Әйе. Беренче э, кеше мәчеткә җәяү бара икән җәмәгать намазына, аның һәрбер адымы өчен аңа әҗер савап языла. Һәм шулай һәрбер адымы өчен аның гөнаһлары кичерелә. Шулай ук Шулай без менә хәдисләрдә алдык, аның һәрбер адымы өчен Аллаһ субхана тәгалә аның дәрәҗәсен күтәрә. Аллаһ субханаху ва тәгалә аның дәрәҗәсен күтәрә. Шулай ук Адәм баласы башка хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Адәм баласы мәчеткә юнәлгән саен һәм шулай ук мәчеттән өйгә кайткан саен Аллаһ аны җәннәттә сый-хөрмәт әзерли. Аллаһ аңа җәннәттә сый-хөрмәт әзерли. Күрәсезме, ни зур әҗер савап. Шулай ук Бухарида хәбәр ителә. Бухари җыентыгында 651 хәдистә чынлыкта кеше намазы өчен күбрәк әҗер савап ала кайсы вакытта? Кайсы вакытта? Никадәр күбрәк ераграк арадан ул мәчеткә килә, шуның кадәр күбрәк әҗер савап ала шушы намазы өчен. Шуның кадәр күбрәк әҗер савап намазы өчен ала. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итте, Абу Даудта 561 хәдистә хәбәр ителә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Сөендерегез, ди. Сөендерегез мәчеткә төнлә барган кешеләрне. Ни белән? Э, аларга кыямәт көндә ут булачак. Кемнәр төнлә караңгыда мәчеткә җәяү баралар, аларга кыямәт көнендә ут белән аларны сөендер. Ягъни ут белән кыямәт көнендә нур белән аларны сөендерегез, ди. Мәчеткә төнге вакытта кайчан баралар? Иртәнге намазга һәм ястү намазына. Иртәнге намазга һәм ястү намазына. Аллаһу алям.